Электр энергиясына экономия мұнан тыш сыйфатлы һәм үшсіз товар. Шәһәрдәшебез ярым қыры преслау усулы белән кирпич ясау технологиясын тәкъдим итә. Аның идеясы хәтта чит илдә дә кызыксыну уяткан. Рифат Бәдретдинов белән хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова очрашты. Безнең монда кирпич яндыру пеше иде. Газда эшли торган. Миш урынына хәзер хәрабәләр генә. 25 ел элек биредә кирпич заводы гөрләп эшлейде дип искә ала Рифат Бәдретдинов. Ул елларда шәһәрдәшебез эретеп ябыштыручы булып эшли һәм сыйфатлы кирпич ясау буенча өр-яңа ысул уйлап таба. Кызганычка каршы 1998 елда завод ябыла, әмма кирпич ясау технологиясе кала. Һава потогы көчле итеп бирелергә тиеш түгел. Киптерү камераларына. Ул үзенең согында, үзенең ниендә кибергә тиеш. Рифат Бәдретдинов технологиясе буенча балчыкны булгатканда ул барабанга ябышмый, киптергәндә исә мичтә дөрес микроклимат булдырыла. Шуңа күрә дә кирпич шома, ныклы һәм очсыз була. Беренчедән 30%-ка электроэнергия һәм үз бәясе кирпичнең түбәнрәк була. Икенчедән безнең кирпичнең сыйфаты югары. Ярым кыры преслау усулы белән кирпич ясау технологиясе буенча шәһәрдәшебез 8 ел элек патент ала. Ул вакытта аның идеясе Германия җитештерүчесендә кызыксыну уятты. Әмма чит ил телен белмәү аркасында килешү барып чыкмый. Хәзерге вакытта Рифат Бәдретдинов Мәскәү эшмәкәре белән элемтәдә тора. Аның сүзләренчә, Кытайдан тиздән махсус җайланма кайтарылырга тиеш. Әлеге җайланма ярдәмендә ул сыйфатлы кирпич ясау усулы серләре белән уртаклашачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар.